Исхаковна. Мы с моей внучкой, с Гариповой Кариной, принимали активное участие в конкурсе «Я с папой на рыбалке», где получили очень много голосов. Все наши родственники, друзья нас очень поддержали. И вот пришли для награждения, где нас наградили грамотой, ценными подарками. Хотим сказать большое спасибо, что у нас в районе, в городе происходят такие мероприятия, такие конкурсы, которые объединяют всех родных, крепче делают наши семьи, как все семьи красиво, дружно отдыхают на природе. Это, я так думаю, что все это укрепляет наши семьи. Семья наша, хочу вот обратить внимание, что мы, вся семья наша из рыбаков. У нас и дедушка очень такой большой рыбак был, у нас и дедушка, вот дедушка Карины, значит, получается, Гарипов Радик, в Ознакаеве он очень такой активный рыбак. И вот также наш сын Гарипов Ренат, вот папа Карины, постоянно куда-то ездят, ловят очень большие красивые рыбы, и они часто всей семьей отдыхают на природе. Они часто ездят в Актаныш, в Актаныше они ловят рыбу, потом они ездят на Каму, в Мензелинск, в Мамадыш. Сама тоже очень активный, очень люблю половить рыбы. У нас вообще вот так принято как-то, что мы 9 мая, обычно после парада, мы выезжаем на природу и отдыхаем, начинаем свой рыбный сезон. А что готовите? Может, что-то есть особенное? Особенного нет. Обычно уху делаем, особенно на природе уху делаем. На решетке также на природе рыбу жарим. А так, обычные блюда, уж рыбу жарим, запекаем. Когда сын больших ловит, всякие вот он щуки уж у нас, щуки, судак, он уж на природе нам всякие блюда делает сам. Красиво прожаривает, он не только ловит, но еще и прекрасно готовит рыбные блюда. А вот какое время года особенно нравится? Зимняя или летняя рыбалка? Вот. Я сама предпочитаю только летний, а вот сын и муж, они очень любят зимнюю рыбалку. Мы еще одну фотографию на конкурс отправляли, там у меня внук как раз на зимней рыбалке с папой. А вам почему не нравится зимняя рыбалка? Нет, я люблю, когда тепло. Вот, зимой. Хөрмәтле, менә шушы конкурсны оештыручыларга, шушы көннәр буена 12 февральдән шушы көнгә хәтлек безнең барган эшләрне карап баруыгызга сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Шушы көннәр аралыгында бездә күңелләребездә яшьлектәге шикелле күңелләр җилкенде. Маяк газетына шул хәтлек без рәхмәтле булдык шушы конкурс өчен. Чөнки ул безне күп еллар аралашмаган кешеләребез белән аралашты тавышлар җыйган вакытта. Менә шушындый конкурсларыгыз күбрәк булсын. Сезгә эшегездә уңышлар, спонсорларыгызга рәхмәт яусын. Менә шушындый Ознакай данын күтәрә торган бүләкләр бирдегез. Логотиплары пакетыннан башланган, бөтен әйберләре, грамоталарын шундый матур итеп ясагансыз. Зәвыклы бөтен әйберегез. Матур итеп безне кунакка чакырдыгыз. Без менә Әлмәт каласыннан килдек. Ерактан булса да катнаштык шушы конкурста. Рәхмәт яусын. Җылы итеп безне каршы алуыгызга, алдагы көннәрдә дә менә шушындый матур кешеләрнең күңеленә хуш килерлек бәйрәмнәр, бәйгеләр үткәргәнгә сезгә зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Бер әйберне генә әйтәсем килеп китә инде. Бу балалар белән катнашкан конкурсларда компьютерчиклар ярышы түгел. Шуңа күрә хәтер калдыра торган моментлар булмасын. Катнашабыз икән, гадел булсын барсы да. Без менә гаделлек ягында. Чөнки менә шушы балага аңлатырга кирәк. Менә без ярыштык, катнаштык, нишләп без булайга калдырдык дип әйтерлек булмасын. Чөнки без бу тәрбия чарасы да. Беренчедән тәрбия чарасы, без гаилә белән йөрибез мондый бәйрәмнәргә, гаилә белән йөрибез балыкка. Менә без гаилә белән улым көтеп тора, без килдек, шушы конкурсның нәтиҗәсен күрергә килдек. Сездә шул хәтлек җылы, бинагыз матур, зәвык белән эшләнгән, җылы итеп каршы алдыгыз. Сезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Киләсе конкурсларда да катнашырга язсын безгә. Сезгә инде спонсорларыгызга табып, аларга зур рәхмәтләр әйтеп, менә шушылай безне сөендергә тагын бик күп еллар язсын әле. Хушыгыз, рәхмәт.